Шоу. Haydi alkışlar koy. Вот, бля, қазір башларға була. Эфирда біздің ха-ха шоу. Ха-ха шоу. Ха-ха шоу. Не үшін ха-ха шоу деп аталады? Шамил, не үшін ха-ха Чөнки шоу? біз мында ха-ха диябыз. Бик күп иттереп. Мен ойлағанмын сен қайтасың. Чөнки біз мында ха-ха итәбез. Ну, дұрысын әйткәндә шулай, біз күләбез. Біз бит инде шын татарлар булгач, татарлар ничек көлә? Менә син татармы? Әйе. Ничек көләсең? Ха-ха-ха. Иң мөһиме х дип түгел, шәһәр дигәндәге х белән җиңел. Әйе. Бик интеллигент тыйнак булсаң дип көләбез инде, ха дип көләбез. Шуңа күрә ха шоу. Мин Шамил. Ну әйе, ничә яшь, кая укыйсың, кая эшлисең? Миңа 27 яшь. Мин маркетплейсларда сатам. Әкәмәт КВН командасыннан. Татар лигасының иң кызык командасы. За всю историю, понятно? Бу сезнең үзегезнең командада булган фикерме? Әйе, без Без самая смешная команда. Ә син кем? Мин Рамил Закиров, җырчы, алып баручы. Тагы кем әле мин? Блогер. Мин атам. Шулай ук маркетплейсларда сатам. Ну, анысы минем күбрәк хобби. Алтын Барс премиясе лауреаты. Сиңа якынрак тура килә. Бармы бер лин? Кнапелла. Менә берәү бар, как раз икәү бар. Юк, берәү бар монда. Юк, икәү бар. Кыскасы, монда без бер-беребезгә, без бит татарлар булгач, гәҗит укырга яратабыз. Менә мәсәлән, минем бүген Акчарлак гәҗите. Синең нинди гәҗит? Минеке Ирек мәйданы. Ирек мәйданы. Син Ирекле мәйдан. Әйе. Мәйданы да Ирек. Син бүген Ирек буласың. Шушы гәҗитләрдә бөтенебез дә белә, була бит инде мәзәкләр рубрикасы. Һәм шул рубрикадан алынган мәзәкләрне без бер-беребезгә укыйбыз һәм көлдерергә тиеш булачакбыз. Кем көлә, шул җиңелә. Яисә кем көлә, шул кем була? Хахалкин. Хахалкин була. Урыс. Урыс Хахалкин була. Суефа. Юк, син җиңдең бит, значит, син Ну, мин выбираю син. Алай что ли? Конечно. Ну ладно. Генералның оныгы туган икән. Кемгә охшаганлыгын белер өчен генерал роддомга адъютант җибәргән. Адъютант кайта да: "Генерал, сезгә охшаган. Чынмы? Я, кайсы ягы белән охшаган? Сөйләп җибәр инде. Оныгыгыз сезнең кебек үк пеләш, зур корсаклы һәм гел акыра." Нормально. Бу син аңласын өчен әйме? Бу менән бу мәзәкләр арасында иң кызык мәзәк булды. Дальше. Ну, белмим. Мин бит әле әйтергә онытамын, миндә бүген тагын бер гәҗит бар, бонуслы гәҗит, безнең гәҗит. Безнең гәҗит бигрәк тату кәҗә белән. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гәҗит аңа сәлам әйтә. Рәхмәт укый. Кәҗә нәрсә эшли? Карап тора һәм шәйни. Пока такси бара бугай. Запорожец янына танк килә дә сорый икән. Запорый. Запары. Запорый. Ә нигә синең йөрәгең артта? Эй, танк, син туйдырдың инде. Мин бит сорамыйм, нигә синең әгъзаң маңгаеңда дип.
Мен азап барайын қызығырақ. Yok ben. Келіп жеттік. Төшігіз. Алда авария. Трамвай бара алмай. Әй, сен! Ник тазанып оттың? Соң міне іш. Авария болса, шүкіш білен оттығыз деп берді оған бе. Может быть, бізге оқшарлар яйсе ирек мейданы шолтыратып, и олар біздің ішке хотя бы ярты ставкаға. Olur. И біз оларға просто қызық анекдот ойлап табамыз. Давай, min с удовольствием. Айдем вот, например, кәжә белән үгіз баралар ди урам буйлап. Үгіз кәҗәгә әйтә ди. Қаралы, сен тігі күрші Фәритні білесің ме соң? Юк. Уже қызық, правильно? Давай. Нешік енді білмейсің, сен бит аның сарайында яшисің. Шумрион. Олайса білем. Вот, уже видишь. Я 0,50-0,25 ставкаға болса да. Менен екінші анекдот. Екі татар окопта отыра. Шол шақ немец келіп шыға да: «Ник шлисең? Тәржімесі отмағыз. Татар қарап тұрғанда: «Не шлейм, атам!» Гуманитарный юмор. Мгм. Ник шлейсіз. Бұл радижин да. Да. Ник шлейсіз. Біздің газет. Шылай радижин. От советского информбюро. Казармада ишетілгендерден. Солдат, есіңде тұр. Сен йықлағанда дұшман кірфік те қоқмай. Шулай болғаш, рахатланып йықлағыз. Интіксінлер йықысызлықтан. Мен вообще аңламадым анекдотты. Бұл вообще мощный болды бұнысы. Президент хатыны йықларға ятқаш иріне айтты: «Міне 20 ел ойламағансыңдыр әлі. Бірер уақыт президент хатыны білән түшәктә ятырмын деп». Түшәк нәрсе ол вообще? Тушек, матрас. А, Тушек такой, лежак. такой матрас. Президентский матрас. Все, ладно. Тушек жив. Біздің вообще ненде счетсың? Мен жеңем пока. Я, кажется, сен жеңесіңдер, мен потому что бек көп күлдім. Мен қазір келесі анекдотыны күйге салып оқимын. О, давай. Ират табипқа, доктор, мәңгі яшисім келі. Ишләр икәгә икәнсің миңа, илән достым, илән. Һәм мәңгі яшәячәкмен мә. Юк андый теләгең качар. Давай, следующий анекдот. Это син рэпчик формасында, давай. Брат, Давай, пу, пора. пу-пу-пи. Пум-пум пишта. Сейчас, подожди, давай попробуем. Пустым пишта, пустым пиш. О, иш, о. Пум-пум пишта, пум-пум А, пишта, пум-пум. Қаралы, атасы, бұл табипнің язуы оқып бола бит бірді, юнлі табип түгел екен, алайса. Айрам! Все, хаты вообще анекдот. Типа почерк айбат, значит, яхшы оқыған. Да. Яхшы оқымаған, точнее. Нормально же? Гүлә бит. Таптық шоуның яңа форматын. Айда мен оқимын. Рәсім кім тауышы білен. Айдар бәлем тауышы білен. Шоқымыз? Да. Хәмәтлен туғанна. Ол ираты Мәскеуде еріп қайтана. Қайтырсына бітін ол қалқа жейді. Достар туғанна. Әкесті көргенлерін түкмешешмешелерге кіріші. Бек қызық, бір кебетте болдым дей. Секс-шоп деп атана. Қортылған қатынарға да қатли соталар. Білесіңіз келсе, ондан достар. Үшін көрден.
Аның бер тол хатыны келгә килә. Кабартылган ирләрдә юкмысың? Дөресен әйтим, ирләрне күрмәдем. Кайтарып җиткермәгәннәр шикелле. Ә менә алар запчастләре белән киштә туган. Рәхмәт. Сиңа хәбәркә. Анекдотны аңламадым мага дустым. Ты понял, нет? Да. Чё? Запчасти не хватило. Аңламадым. Алайса сине көлдертер өчен мин киләсе анекдотны сакал кеше сыман укыйм. Сакал кеше кебек. Сакал кеше кебек. Давай. Ире хатынына Хатыныма монда бер сакал хәрефтә. Ә менә минем шундый сакал. Давай. Сакал. Сакал. Ата-аналар җыелышында нәрсә сөйләделәр? Кыскача гына. Кыскача гына синнән 1000 сум. Так, Биттеме ни? бетте? Менә шундый анекдотлар. Мин хәзер бригадир булып укыйм. Кызык булса көлерсез, кызык булмаса лайклар куерсыз. Имтиханда студент кызның көймәсе комга терәлгән ди. Ул шамалаган күпне күргән ират укытучы әйтә аңа. Аңа әйтә. Яди шибәркәй төннәрен буш вакытың бармы ди? Тегесе әйтә, бар ничек булмас инде. Ни оялып кына әйтә инде ул аны. Тушу миңа инде. Давай бар ди, тегесе. Ни дим? Давай шул менә ди. Менә шул буш вакытың. Буш вакытың менә. İmtihanlarga hazırlanayım bütünme. Şuna mi? Şu? Oo. Bunda aniden ben ne вообще aslında bir gün de çürümedi falan. Siz böyle olmadın ne satın demezek. Min тоже olmadı. Я күбрәк көлдертте син этот сүзең башы аңлашылмаганда. Мин бу анекдотны Зөлфия Шакирова тавышы белән укып карыйм. Булып чыгарма юкмы, комментарийда язырсыз. İngilizce bek яхшы сөйләшәм. Никогда bilmiyorsun da. İngilizce bek яхшы сөйләшәм. Тик никтер беркем дә аңламый. Ник микән? Меня да если честно бөтен вообще. О, сизелә шалмаган ие. Хә-хә, шоу. Монда көлдерәләр. Нәтиҗәләрне санап чыксаң, безнең Бүген җиңде Рамил. Рамил Һәм Рамилгә Ирек мәйданы гәҗитенең подпискасын бүләк итәбез. 1 айлык. подписка. Ну, Яндекс Плюс кебек. Әйе. Только лучше. Сезне белән булдык без. Шамил Рамил. һәм Хә-хә шоу. Пока. Шоу-шоу!